Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, biz tafsir derslerin devam etamiz. Hamda Kevser suresinde to'xtalganlik bitinde. Kevser suresin barıgızda bile. Ama indi en birinci abiler de, babaylar da, aniler de, atiler de yatlata şolay bitinde. Çünkü o Kur'an'da en kısa surelerinin birisi, bari tek 3 ayetten gine tura. En birinci de Fatiha'nı yatlatkanşı da şunu Kevser'ni yatlatalar. Ondan sonra Kul Allah şolay bitinde arağına azrak gine tek hatırna gaş, bağlarga indi başka surelerini yatlata başlaylar. Ama şunday kısa süre buluğuna qaramasdan, ul bik tiren мәгънәгә ия. Һәм безгә дә аны белергә кирәк. Һәм әгәр дә укыганда да мәгънәләре турында уйлап укысак, намазыбызда да хушуклык та бирәчәк. Һәм инде кайбер гыйбадәтләр өчен әле без аны дәлил итеп тә ала алабыз. Бу инде Кәүсәр сүрәсе безнең төп гыйбадәт Qurban şalu turunda bunda indi söz bara şulay bit indi. Anары kişini мыскыл итәргә кирәкми. Чөнки кешене мыскыл итсәң инде үзең аның халәтендә калырга мөмкинсең. Аннан соң әле шулай бик зур файда чыга. Менә шушы бирелгән күп ниъмәтләр өчен гыйбадәт аша шөкер итәргә кирәк. Менә шундый зур файдалар бирә торган сүрәләрнең берсе булып тора. Менә без алып китербез хәзер, башта инде укырбыз, аннары инде тәрҗемәләрен карарбыз. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Инна аътайнакал каусар фасалли лираббика ванхар инна шани'ака хувал абтар. Монда иң беренче Аллаһ Тәгалә әйтә, инна ди дөреслектә ди без сиңа ди каусар бирдек ди. Каусар ягъни бик күп ниъмәтләр. Ул турыда әле сөйләшербез. Һәм шуңа шөкер итеп, шушы зур күп ниъмәтләр биргән өчен син нишләде? Фасалли. Ягъни намаз укыды. Кем өчен? Лираббика. Раббың өчен, ягъни ихластан, ихлас күңел белән. Кешеләр мактасын өчен дә түгел, кешеләр хупласын өчен дә түгел. Юк. Раббың ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгаләдән әҗр саваб өмет итеп намаз укыды. Ванхар, ягъни курбан чалды. Мусульман кешесенең инде гомерендә түгел, ел сайын мөмкинчелеге булса, нәрсә аңа фарыз булып тора инде, сунна муаккада дигәндә кайбер мазхабларда инде, безнең мазхабта инде ул Ханафи мазхабында мөмкинчелегем булса, ул ваҗиб хөкемендә тора. Һәм нәрсә ди? Курбан чалды, хәбез алар турында әле бәйнә дигән һәрберсен инде сөйләп китербез. Инна шани'ака дөреслектә ди. Шани'ака, ягъни синең душманың ди, сине күрә алмый торган кеше ди. Хувал булды абтар. Абтар, ягъни нәселсез, мәхрум. Ягъни күп ниъмәттән мәхрум булган кеше. Ягъни нәселсез дип тә әйтәләр инде. Хәзер менә һәрбер аятны туктап инде без нитербез. Аңлатырбыз. Иң беренче дөреслектә без сиңа каусар бирдек диде. Шулай бит аътайнакал Кәүсәр. Нәрсә соң Кәүсәр? Кәүсәрнең теге муфассирләр дигәндә тәфсир кылучы галимнәр аны берничә мәгънә белән аңлаттылар. Беренчесе инде әйтте, Кәүсәр ул күп ниъмәт. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бит инде бу бит инде дөреслектә сиңа бирдек ди Кәүсәр. Шулай бит, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать ителгән. Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйттеләр, бик күп ниъмәтләр бирелгән иде. Qur'an инде шулай бит шундый муҗизалы илаһи китап кемгә инде? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә лаеклы шундый зур шәфәгатькә, шулай бит. Башка пәйгамберләргә караганда ул гына шундый зур шәфәгатькә ия. Ул гына шундый күп мусульманнарга, шулай бит иман әһелләренә шәфәгать кыла алачак. Аңа да инде шушындый мөмкинчелек бирелде. Һәм ул иң соңгы, иң дәрәҗәле пәйгамберләрдән булды. Һәм әйттеләр, галимнәр әйтә, бу инде дөресрәк фикер диләр инде тәфсирләрнең, ягъни Кәүсәр елгасы бирдек. Кәүсәр
менә бит инде кыямәт көнендә җәннәттә диек, шундый елга булачак, Кәүсәр исемле. Һәм инде менә хәдисләргә карасам, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул ди сөттән дә аграк ди аның төсе, балдан да татлырак, тәмлерәк ди. Шулай бит инде. Һәм шушы елга кырыенда да инде менә ниләр, чүмечләр, күктәге йолдыз кебек шуңа күп булыр ди. Шушы елга кырыенда тезелеп торырлар ди инде. Һәм нәрсә ди, кем ди бер тапкыр булса да шушы елгадан, шушы Кәүсәр елгасына эчә икән ди, аны бер кайчанда сусау басмаячак. Без беләбез, кыямәт көне шундый дәһшәтле көн булачак ул. Анда кояш шуңа кешегә якынаячак. Кеше бит инде үз тиресендә тирләп бата башлаячак. Уйлап карагыз, кояш шуңа якынайсын, әле без менә бу җәй көннәрендә дә теге плюс 30-35тә без инде нишләргә белмибез. Шулай бит, ой эссе дибез, ой тирләтә дибез, ой шәсе килә дибез. Әле бу дөньяда барыбер ул иссәдән ничектер котылу чарасын кулланып була. Шулай бит. Салкын бүлмәгә кирип була, кондиционер астына ятып була, чишмәгә барып салкын су эчеп була. Анда шулай елгага барып су куенып кайтып була. Бу дөньяда әле качу чарасы бар. Әмма кыямәт көнендә адәм балалар кача алмаячак. Шулай бит. Әгәр шушы эсседән сакланасы килсә инде монда хәдис бар бит инде. 7 төр кеше Аллаһ Тәгаләнең шушы шәүләсе астында булыр дип әйтелә бит. Аллаһ Тәгаләнең саклау астында булыр 7 төр кеше. Аларга шушы эссе тәэсир итмәячәк. Әмма шушы 7 төр кешедән бит әле булырга кирәк. Аның беренчесе ул да булса, менә яшьлеген Аллаһка гыйбадәт кылуда үткәрсә, һәм үзе генә булганда Аллаһны зикр итеп күзләреннән яшь чыкса, күңеле Аллаһ Тәгаләнең йорты мәчетләр белән бәйле булса, һәр вакытта кайчан мәчеткә барып була икән, намазымны мәчеттә укый алам микән, мәчеткә килеп гыйлем ала алам микән дип, шулай һәр вакытта да мәчет белән күңеле бәйле булса, аннан соң икенче төр кеше шушы Аллаһ Тәгаләнең саклау астында булыр кыямәт көнендә, шушы хәдистә килгәнчә. Без бу хәдисне аңлаткан идек та инде, теге каналларыбыздан тыңлый аласыз. Шушы YouTube каналда да бар, Телеграмда да. Бу кыскача гына өстән генә шушы хәдисне зикр итеп китәм инде шушы төр кешеләрдән булыр өчен. Һәм инде берәр шибәр, дәрәҗәле хатын зина кылырга чакыра икән, һәм шушы кеше ират диек инде, мин Аллаһтан куркам дип, шушы хатын белән зина кылмыйча кала икән, ул шулай ук Аллаһ Тәгаләнең астында саклавында булачак кыямәт көндә, шундый дәһшәтле, эссе, куркыныч көндә. Һәм инде гадел идарәче, әгәр дә менә идарә иткәндә zulmлык кылмыйча, шулай бит инде гадел генә хөкемнәр чыгарып, үзенең хезмәтчеләренә диеп, аңа иярүче кешеләргә инде zulmлык кылмаса, бу шулай ук Аллаһ Тәгаләнең саклау астында булыр. Һәм садака бирүче. Әмма бу садака бирүченең ни күп итеп садака бирә, әмма уң кулы биргән садаканы сул кулы бирми. Шуңа яшерен рәвештә бирә шушы садаканы. Аны инде беркем дә белми. Менә шушы төр кешеләр инде Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көнне саклау астында булачак. Һәм сусау булачак. Әйттек бит. Һәм нәрсә дидек? Кәүсәр елгасыннан эчәчәкләр. Кемнәр Кәүсәр елгасыннан эчә, аларны бер кайчанда шушы кыямәт көндә инде сусау баш алмаячак. Һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә бит инде, нәрсә ди? Әйттек бит инде, әнияту ададун нуҗум ди, шушы елга кырыенда шуңхатлык күп шушы чүмечләр булыр ди, шушы елгадан эчер өчен ди. Һәм инде
мөселманнар килә башлар, шушы елгадан бик каты су сау була бит, эчәселәре килә, шушы елгадан эчәргә. Әмма шушы елга кырыенда нәрсәдә, шушы муслим җыентында килә торган хадистә, фәрештәләр, ягъни сакчылар булыр ди. Бөтен кешене кертмәсләр ди. Һәм әйтә башлар, Рабби аларны кертмәсләр, куырлар ди шушы елгага, шушы кешеләрне. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Фаакулу Рабби иннаху мин уммати", Раббым, алар бит минем уммәтемнән. Алар бит миңа иярүчеләр, ягъни мөселманнар, мөэминнәр. Фаакулу ма тадри ма ахдаthat ба'дак. Син бит белмисең ди, синнән соң ди, синең динеңә, синең сөннәтеңә нинди яңалыклар керттеләр. Ягъни, нәрсә дигән сүз? Әгәр дә без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәткәнчә, ул кушканча гына теге динебезне алып бармыйбыз икән, безне шушы Кәүсәр елгасыннан эчүдән без үзебезне мәхрүм итәргә мөмкинбез. Шуңа күрә менә бу этәрә нәрсә? Күбрәк Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлын, аның юлын өйрәнергә, хадисләр укырга, хадисләр тыңларга, шушы хадисләр белән гамәл кылырга. Әгәр дә без шушы Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм юлын өйрәнмибез икән, без инде динебезгә, biz инде тормышыбызга диек инде изгелек кылганда, гыйбадәт кылганда төрле яңалыклар артыграк эшләп җибәреп, төрле бидгатьләр кертеп инде нишләргә мөмкинбез, үзебезне мәхрүм итәргә мөмкинбез шушы Кәүсәр елгасыннан су эчүдән. Шуңа күрә менә безгә тырышырга кирәк, бигрәк тә нишләргә? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтен өйрәнергә, хадисләрен укырга, дәресләргә йөрергә, һәм сакланырга кирәк нәрсәдән? Төрле артыклыклар кылудан. Әле без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм кушканын да үти башласак, менә сөннәт таләп иткәнчә, без әле анда үтә бетермәскә мөмкинбез. Нинди әле монда өстәмә эшләр эшләү, шулай бит? Һәм менә шушы бөтен ниъмәтләр бирелгән өчен шөкер итәргә кирәк, ничек? Гыйбадәт аша. Без беләбез, бу дөньяда да Аллаһ Тәгалә безгә биргән барлык ниъмәтләр өчен, сәламәтлегебез өчен, мал өчен, гаилә өчен, балалар өчен, машина, йорт өчен һәм башка сана бетергесез Аллаһ Тәгалә безгә биргән уңайлыклар өчен нишләргә тиешбез? Шөкер итәргә. Шөкер итү гыйбадәт аша. Изге игелекле гамәлләр кылып. Һәм монда да Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы ниъмәтләр өчен, шушы Кәүсәр елгасы бирелгән өчен, шу Коръән ниъмәте бирелгән өчен, гыйлем бирелгән өчен һәм башка Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бирелгән ниъмәтләр өчен нәрсә ди? Фасалли, намаз укыды. Ягъни намаз ул гыйбадәтләрнең дә иң өстене, иң дәрәҗәлесе, иң сөеклесе. Шуңа күрә Аллаһ каршында үз вакытында укылган намаздан да өстен гыйбадәт була алмый. Шулай бит? Шуңа күрә фасалли ди. Кем өчен ди? Берәр кеше өчен, сәламәтлек өченме? Юк, ли Раббика, Раббың өчен ди, ихластан ди, әҗр савап өмет итеп, Раббымның каршында бурычымны үтим ди. Ул укырга кушты, аның әмеренә буйсынам дип. Һәм нәрсә ди? Ванхар ди, һәм корбан чалды. Әйткәнебезчә, менә Зулхиҗҗа аеның, шулай бит, ничәнче көнендә корбан чалалар? Нинди ай ул? Әйе, дөрес, хаҗ кыла торган. Ягъни Зулхиҗҗа ае хаҗ кыла торган, шушы ислам диненең 5нче арканы булган хаҗ юласын үтәгәндә 10нчы көнендә дигәндә безнең әле корбан чала торган бар. Көн бар. Ул Зулхиҗҗаның 10нчы көне барлык мөселманнар инде мөмкинчелеге булса, ни хаҗ кыла, мөмкинчелеге анда юк икән инде монда шулай финансовый яктан теге мөмкинчелеге булса корбан чалу аның өстендә ваҗиб булып тора. Әгәр дә аның мәсәлән яшәү минимумнан дик, мәсәлән ЖКХлардан тыш шулай бит инде, машинасына, бензинына, ашавына, киеменнән тыш на корбан чалырлык менә 7-8 мең, 10 мең акчасы бар икән, шулай бит инде үзенең гаиләсенә зыян китерми тора, ул кешегә инде ваҗиб булып тора. Эшләргә корбан чалырга. Ни өчен? Шушы кадерле малын Аллаһ юлында сарыф итеп, шушы итен белән инде шатланышып бәйрәм итәргә һәм калган дус туганнарына өләшеп шөкрен белдертү. Аллаһ Тәгалә шушы биргән малы өчен, акчасы өчен диек инде, шулай бит байлыгы өчен рәхмәт йөзеннән шушы корбан чалып, калганнарны да кунак итү, калганнарны да шушы ит белән сыйлау яки инде өләшеп чыгу. Безнең
төп бер елга бер килә торган елабыз булып тора. Кайбер галимнәр әйтте, менә монда әле шуның белән дә чагыштыралар. Башта намаз укып бит, корбан чалганчы без гаит намаз укыйбыз. Шулай бит? Башта гаит намаз укыйбыз. Гаит намазыннан соң иләргә кайтып нишлибез? Корбан чалабыз. Һәм галимнәр әйтте, монда әле кайбер муфассирләр әйтә, шуны да күздә тотыла дип инде. Чөнки корбан аятына хәтлек, корбан шушы гаит намазына хәтлек корбан чалу юк. Әгәр дә шушы гаит намазын укыганчы корбан чалабыз икән, ул безнең гади генә иттән китәчәк, корбаннан китмәячәк. Әмма шарт булып тора, башта мәчеткә барып, гаит намазын укырга, аннан соң гына инде кайтып корбан чалырга. Һәм менә монда да галимнәр әйтә, башта намаз укыла, аннары инде корбан чалына дип. Менә бу шулай ук биргән ниъмәтләргә шөкер итеп эшләнә торган. Аннан соң инде инна дөрестлектәге шәниәкә, ягъни синең дошманың, сине күрә алмый торган явыз, мәкерле кешеләр инде хуәл әбтар. Ул ди нәселсез ди. Ул ди күп шушы хәерлектән мәхрүм булган кешеләр ди. Нәрсә дигән сүз? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ул исән чагында аның бөтен малайлары үлеп бетә. Шулай бит? Уйлап кына карагыз, нинди зур сынау. Без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм урынына үзебезне куеп карыйк. Уйларга да куркыныч. Бөтен малайлары нәсел калдыручы, шулай бит инде. Аның нәселен дәвам итүче малайлар үлеп бетә. Нинди авыр сынау. Һәм мөшрикләр аннан көлә башлыйлар, мыскыллыйлар. Аның дошманнары, аны күрә алмый торган, аны яратмый торган кешеләр нишлиләр? Нәселсез бит, нәселе кырыган дип әйтәләр бездә. Халыкта бар бит. Моны шулай итеп кытырта башлыйлар. Ул үлә дә, аны онытачаклар, беркем белмәячәк, нәселе кырыган. Ягъни бу вакытлыча гына. Чөнки нәсел калдыручы, шулай бит безнең фамилияны да алып баручы ул малайлар. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең инде шу малайлары үлгәнгә күрә, аңа шундай итеп, аны кытыртып, нәселсез дип йөртәләр. Әмма Аллаһ Тәгалә монда искәртә, менә сине кем кытыртты ди, кем синнән көлде ди, ахыр чиктә алар ди нәселсез ди. Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм дошманнарын бүген көндә бит инде без беребез дә кемнәр әйбәтләп тарихны, сираны өйрәнми, беребез дә белми, шулай бит. Алар все онытылды, юк алар. Әмма карагыз, ничәмә миллиардлаган мусульман Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм исемен ишеткәч, салават әйтә, дуга кыла. Шулай бит, аның хәдисләрен, тормыш юлын өйрәнә. Теге кешеләр аны нәселсез дип йөрткән, алар нәселсез, хаклыкта, дөреслектә ди бит. Иннә ди, хаклыкта ди, дөреслектә, хаклыкта ди. Менә синең дошманнарың ди, алар ди нәселсез. Аларны беркем белми, аларның малайлары яшәгән булса да, булган булса да, бербез дә белми, юк алар. Әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен мусульманның монда күңелендә яши. Шулай бит. Аңа салават әйтәбез без һәр даим. Аның хәдисләрен укып, вагызланабыз, тормышта кулланабыз, күпме әҗр бара, күпме садака җари шушы гыйлеме өчен. Һәм әле бу күрсәтә, гыйбрәт өчен кешедән бер кайчанда мыскылларга кирәкми. Кешене рәнҗетергә, мыскыл итәргә, син нәселсез, син шундый, син ни дип. Аллаһ та шулай итеп кайтарып куярга мөмкин, үзең нәселсез булырга мөмкинсең. Малайларың, балаларың булып та үзеңне берничә елдан соң онытып бетерергә мөмкиннәр. Шуңа күрә син шундый дип, син тегендәй дип кешене мыскылласак, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгалә үзебезне шул урынга куярга мөмкин. Менә бу инде өйрәтә безне телебезгә хуҗа булырга, кешеләрне рәнҗетмәскә. Шулай бит, бары тик хәерле генә, кешенең күңелен күтәрә торган гына сүзләр сөйләргә. Һәм Аллаһ Тәгалә менә безгә тәүфыйк хидаят бирсен, шушы сүрә белән вагазланып, нишләргә шушы биргән ниъмәтләрне куллангач аңа шөкер итеп гыйбадат кылырга. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм тагын да күбрәк менә бу тәргиш булсын, шушы сүрә Кәүсәр елгасыннан эчәсебез килсә, шушы сусауны битерәсебез килсә, кыямәт көндә, дәһшәтле көндә нишләргә кирәк? Тырышырга кирәк Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрен өйрәнергә. Шулай бит инде.
Alhamdulillah біздің де дәріслер бара бит, хадис дәріслері деп анда түрлі хадислер оқимыз. Ол хадислерді де оқып, тыңлап, булдыра алсақ, ятлап, аны тормышта қолланып инде тырышырга кирәк. Һәм тырышырга кирәк шулай ук инде динебездә артык эшләр эшләмәскә, ягъни кушылганлыгына, таләп ителгәнлегенә эшләп, менә ниндидер артык теге фанатизмга инде бирелеп китеп, анда шиктән чыгып, ниндидер булмаган гамәлләр эшләүдән инде сакланырга кирәк. Урталыкта булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткәнчә аның юлы белән генә барып, Кәүсәр елгаларыннан инде Кәүсәр чишмәләреннән диеп шушы татлы, балдан татлы суларны эчеп, сусауларны басып, Аллаһ Тәгаләнең кыямәт көнендә шушы саклау астында булырга насыйп әйләсен. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең саклау астында кемнәр була кыямәт көнендә? Каян беләбез? Пәйгамбер сүннәтен аша, Пәйгамбер хадисләре аша. Менә иманлы кеше шуның белән бәхетле, ул киләчәктә нәрсә буласын белә, һәм ул аңа әзерләнә. Кемгә иман бирелмәгән, ул бит белми, нәрсә булачагын, нинди көн икәнен дә. Шуңа күрә шатланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә шунда иман бирде икән. Без инде кабергә киреп яткач нәрсә булачагын, кабердән кубарылгач нәрсә булачагын иманлы кеше белә, һәм ул аңа әзерләнеп бара. Шушындый ниъмәттән күпме кеше мәхрүм, шушындый бәхеттән. Барыбыз да тырышабыз, менә бу дөнья дип. Бу дөнья бүген бар, иртәгә юк. Бүген шатланып йөрибез без. Өйләр төзеп, кыйммәтле машиналар алып. Без уже иртәгә китергә мөмкинбез. Шушы йортыбызда калачак, ниндидер икенче бер кешегә шулай бит. Машинамдан да балалар яки бүтән кешеләр алып китәчәк. Без китәчәкбез нәрсә белән генә? Шушы иман, изге гамәлләр белән. Әгәр дә алар булса. Алар булсын өчен бу дөньяда тырышып калырга кирәк безгә, Аллаһка иман китереп, игелекле, хәерле гамәлләр кылырга. Аллаһ Тәгалә тәүфыйк хидаят бирсен шушы ниъмәтләрнең барысын да аңларга. Һәм инде Аллаһ кушканнан үтәп, бу дөньяда да төрле сынаулардан сакланып, һәм кыямәт көнендә дә Фирдәүс җәннәтләренә кирергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا